Беләмсез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Йошкар-Оланың татар мәдәнияте үзәгенә 25 ел. Мин бик шат, что безнең республикада, Кечкенә Болгар Мария Республикасында татарлар бу вакытта югалып калмыйча, үзләренең автономиясын барлыкка китереп, менә татар җәмгыяте эшләнде. Собада сәламәт милләт халыкара фәнни-гамәли конференциясе узды. Бу ел кеше үзенә шифаны үзе изләп таба. Шифа алу бүген шәхси проблемага әйләнеп бара. Свердловск өлкәсе Бәгәрәк Тамак авылы яшәеше. Проблемалары бар, өйдә татарча сөйләшмиләр, инәләре, оталары. Шуңа күрә инде татар теле онытылыбрак та килә. Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара яшь башкаручылар конкурсының гала концерты узды. Татар моңа ул шундый җылы бер конкурс, шундый җылы бер кешеләр монда. Рәхмәт сиңа, Татар моңа. Узган гасыр азагында Бөтендөнья татар конгрессы съездында Татарстанның ул вакыттагы президенты Минтимер Шәймиев төбәкләрдә татар мәктәпләре белән бергә татар мәдәният үзәкләре дә ачу бурычын куйган иде. Нәкъ менә шул чорда илебезнең татарлар күпләп яши торган Ульяновский өлкәсендә, Мари-Эл республикасында беренче мәдәни үзәкләр үз ишекләрен ачты. Еллар әлеге үзәкләрнең кирәклеген һәм халкыбыз өчен файдалы икәнен раслады. Биредә балалар һәм өлкәннәр өчен дистәләгән иҗат төркемнәре, түгәрәкләр эшли башлады. Хәбәрчебез Рамис Сайфин Йошкар-Ола шәһәрендә булды. Ул бу якларда иң беренчеләрдән булып ачылган мәдәни үзәкнең 25 еллык эшчәнлеге белән танышып кайтты. Йошкар-Ола шәһәренең исемен татар теленә тәрҗемә итсәк, Кызыл шәһәр дигәнне аңлата. Күп гасырлар янәшә яшәү нәтиҗәсендә инде. Мариларның байтак сүзләре татар сүзләренә бик охшаш. Мунча, кибет, алма кебек сүзләрне тәрҗемәсез дә аңлап була. Мари-Элда 36 мең татар яши. Йошкар-Олада 17 мең татарлар. Бер татар районы бар. Бездә татар авыллары бар. Мондагы татарлар зур авырлык белән булса да 1997 елда баш каланың уртасында татар мәдәният үзәге өчен бина алуга ирешкәннәр. Читтә яшәгән татарларга теленә дә, гореф-гадәтләрен дә, культураны сакларга җиңел түгел. Аны бит инде Казаннан җибәргән телевизордан гына карап утырып булмый. Гел Казанга гына да барып йөреп булмый. Һәм инде менә татар үзәге ничә ел сезгә, балаларызга, яшьләргә гомумән җыелып бергә аралашырга шундый мөмкинчелек бирә. Татар мәдәният үзәге мәдәният өлкәсендә булган эш чараларны, проектларны гына алып бармый. Гомумән татар йорты буларак сез мәгариф министрлыгы белән дә, тарихи яктан безнең фәннәр академиясе белән дә, фәнни-гамәли конференциялар, татар теле курслары, ел дәвамында алып барган чаралар, проектлар, алар барысы да менә көндәлек тормыш турында сөйли. Дөресен әйткәндә, әле бүген дә илебездә мондый татар мәдәният учаклары бармак белән генә санарлык. Чөнки аны ачу өчен бина алу, рәсмиләштерү һәм министрлык балансына кую кебек эшләрне йырып чыгу бик җиңелләрдән түгел шул. Здание находится на балансе Министерства культуры Республики Мари-Эл. В структуре центра работают 19 штатных единиц, которые полностью оплачивает Министерство культуры нашей республики. Это сюда входят и коммунальные платежи, и все арендные платежи. Тырышкан ташка кодак кагар дигәндәй, шул еллардагы милләт паварларының тырышлыгы белән шәһәрдә әнә шулай яңа мәдәният учагы эшләп китә. Гади генә түгел, иртәдән кичкә чаклы татарларга хезмәт итүче үзәк. Бездә эш народный коллектив, монда тагын бер-ике коллективны народный чыгартып була. 20-дән артык түгәрәкләр, шуннан көрәштә татар көрәше бар, классика көрәше бар. Үзебездә инде 19 кеше штатта. Үзәк хезмәткәрләренең тырышлыгы юкка китми, мондагы чараларга халык яратып йөри. Һәр вакытта да безнең бик каты ярыйсы килә, концертлар карыйсы килә яхшы итеп. Бигрәк тә күбрәк Казаннан килгәннәрне. Безнең мондагылар да үзләре концерт куялар. Бакча биткәченнән һаман да монда йөрибез, бер дә калдырмыйбыз мероприятияларны. Мин бик шат, что безнең республикада, Кечкенә Болгар Мария Республикасында татарлар бу вакытта югалып калмыйча, үзләренең автономиясын барлыкка китереп, менә татар җәмгыяте эшләнде. Бик яратабыз монда җиргә, һәм монда менә душевность
ихлас күңел белән каршы алалар. Йошкар-Ола мәдәният үзәге халкыбызның җыр моңын, гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү белән генә шикләнми. Биредәге спорт залында татар көрәше секциясе эшләп тора. Берничә ел элек балалар өчен татар тел дәресләре дә оештырылган. Без инде татар телен unda укытабыз. Безгә инде балалар да, өлкәннәр дә килә. Чит милләт кешеләре дә кызыксынып киләләр. Бинада мәдәният үзәгенең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның һәм Мары иленең атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәхсумҗанов татарның борынгы уен коралы гөслә ясау өчен остаханәдә эшләп куйган. Бүген Гәрәйнең остаханәсендә 20гә якын гөслә исәпләнә. Бу гөсләне мин Маритарак районының Кече Нусла авылында, Крешин авылында таптым. Бер апаның келәтендә. Аны монда алып кайтып, реставрация ясап, кыллар, яңадан кыллар коеп, яңа бер җыеп, уйный башлады. Бу ике яклы гөслә дип әйтәбез. Бу бер генә бүтән халыкларда, бүтән җирдә күргән юк бу гөсләне. Ике музыкант ике якка утырып, сразу играв часы руки дип әйтәбез инде. Гәрәй үзешчән сәнгать осталарын туплап, Хәзинә дигән гөсләчеләр ансамблендә оештырып җибәргән. Гомумән бу көннең бәйрәм сәхнәсендә мәдәният үзәгенең һәр иҗат коллективы да тамашачылар алдында 25 еллык эшчәнлеккә хисап тотты. Сандугач вокаль ансамбле төркеменең дә, Рәйхан фольклор ансамбленең дә 10 елдан артык иҗат юлы бар. Бу иҗат бәйтләрне халыктан җыябыз, биреп, менә шушы 18 ел башында эшләгәндә язган кешеләр биреп калдырган дәфтәрләр бар миндә. Шулардан җыябыз, элеккеге апалардан яздырып алган, авылларга экспедицияләргә чыкканда алардан яздырып алып барабыз. Сүздә юк, үзара дус һәм тату яшәүче Мары иле татарлары мәдәниятебезне, телебезне саклауда зур эш алып баралар. Без бу yerдә булганда Йошкар-Олада милләт җанлы кешеләрнең күп булуына хайран калдык. Шуларның берсе журналист Фәнил Мусин. Ул узган ел үз акчасына Якташлар дигән газета чыгара башлаган. Каталогка кертмәдем. Почта Россия белән эшләмим, альтернатив подписка буенча гына үзебезнең татар активистлар бар авылларда. Шулар булышамый катыратырга. Интернет чорында бер ел эчендә 400 тираж җыя алган газетаның киләчәгенә өмет юк түгел. Моннан 25 ел элек ачылган мәдәният үзәге дә үз юлын шундый бәләкәй адымнардан башлап киткән бит. Мары иле республикасыннан Рамис Сафин, татарлар. Кешеләргә сәламәтлек физик яктан гына түгел, рухи яктан да кирәк. Шул чакта гына ул халык сәламәт милләт булып яши алачак. Бу фикерне күздә тотып, Татарстан Республикасы хакимияте һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сәламәт милләт дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференция уздырды. Ул Байлар Сабасы авылында үтте. Анда Татарстаннан һәм чит республика өлкәләрдән килгән кунаклар катнашты. Беренче тапкыр үткәрелүче сәламәт милләт дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференция катнашучыларын Татарстан Республикасының данлыклы татар авылы Байлар Сабасы халкы чын татарча каршы алды. Сәламәт тормышның кайбер үрнәкләрен күрсәтте. Шуларның берсе гаилә паркы. Чөнки кешедә сәламәттән һәм акылны бала чактан ук гаиләдә тәрбияләү мөһим. Хөрмәт ачык йөз белән алар килгән кунакларны үзләренең туган җирләре белән таныштырды. Менә бу җәмгыять мәчетенең 1841 елны беренче ике сәүдәгәре Юнусов Абделкәрим Абдрашид улы Казанлы ул салдырган булган. Кунаклар рухи азык җаннарына шифа алыр өчен Байлар Сабасы авылының җәмгыять мәчетенә җомга намазына юнәлде. İlk birinci ayetler Kur'an-ı Kerim'de İkra diye başlanan cemaat. Bu kızdı. İran'ı kesin. Çünkü edem bolası cemaat bundan tuttasa edem bolasında degradasiya başlanır. Yani edem bolası akılın yuvalacak. Dinimizdə һәм милләтебездә мөһим әйберләрнең берсе булган хишмәләргә дә сәфәр кылды кунаклар. Шул акчага ул ашлык суга торган җайланма сатып алган. Bütün Саба халкы шушы Шахи Әхмәт авы янына йөргәннәр. Шахи Әхмәт абый шушы шишмәне карап торган. Су белән дәвалану серләрен дә ачтылар. Шишмәләр һәм гомумән су белән бәйле булган гореф-гадәтләр,
аларның милли фольклорыбызга кирип калганнары белән дә таныштырдылар сабалалар. Шараның төп өлеше конференция аграр көллиятның бинасында узды. Ул күбесенчә кешенең физик сәламәтлегенә яхшы яки начар яктан тәэсир итүче табигый һәм ясалма факторларга багышланды. Бүгенге көндә сәламәт милләт дигән төшенчәне башка яссылыкта да, профессиональ күзлектән фән өлкәсендә бу юнәлештә саллык хезмәт алып барган шәхесләребез медицина өлкәсендә һәм медицинадан калга профессиональ дәрәҗәдән дә кала, әле профилактик мәсьәлә дигән вакытта сәламәтлекнең яшәү рәвеше форматында никадәр алып барырга икәнлеген менә бүген бер фикергә килеп, бер сөйләшеп, фикерләшер өчен һәм карар кылыр өчен дә җыелдык. Эш бөек нигъмәт бар. Беренче нигъмәт ул ислам дине. Икенчесе тормышыбызны ямьле һәм ләззәтле иткән саулык, сәламәтлек нигъмәте. Өченчесе үз кешен белән ирешелгән байлыкның нигъмәте. Менә шушы гыйбарәне мин сәламәт милләтнең формуласы дип атар идем. Татар милләтенең исәнлеге һәм имин киләчәге дә шушы өч нигъмәткә корыла. Шулай ук ризыкның хәләл һәм файдалы табигый ингредиентлардан гына торганына игътибар ясалды. Ходай тарафыннан биргән саулыкны харам ашап, хәмәр эшеп әрәм итәбез. Аны сакламаганга күрә авырулар тарала, татар гаиләләрендә балалар аз туа, үләшәләр саны арта һәм башкалар. Табигый һәйкәлләрне саклап калуга аерым басым ясалды. Шул җирләрдә шифаханәләрне булдыру, аларның эшен уңай якка үзгәртү турында да сүз алып барылды. Традицион медицина, ягъни дару ашап кына даваланып булмавы көнкүбегә ачык. Сәламәтлекне бит бәләкәйдән үк сакларга кушалар инде. Шуның өчен күп традицион булмаган сәламәтлекне саклау методларына алынасы һәм барасы булачак безгә. Моны бар кеше дә аңлый һәм алай гына да түгел. Менә безнең иң беренче күренешебез су белән согыгу, шыныгу турында. Су белән шишмә суы 6 градуска чыккан шишмә суы белән куюнудан башладык без. Әлбәттә, бу традицион булмаган медицинаның бер төре бит инде. Бүген кеше үзенә шифаны үзе эзләп баба. Шифа алу бүген шәхси проблемага әйләнеп бара. Югыйсә кадәр булган семейный врачлар, гаилә врачлары. Буңа калса, менә кеше үзенең сәламәтлеген кемгә ышанып тапшыра. Иң зур дефицит бар бу ышану. Отсутствие доверия, һәм ышанычны кемнән эзләп табар. Теләгәне җаен, теләмәгәне сәбәбен табар. Иң мөһиме сәламәт милләт булып калыйк. Зөһрә Фатихова, Татарлар байлар сабасы авылы, Татарстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Свердловск өлкәсе Бәгәрәк Тамак авылы яшәеше. Проблемалары бар. Өйдә татарча сөйләшмиләр, инәләре, оталары. Шуңа күрә инде татар теле онытылыбрак та килә. Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара яшь башкаручылар конкурсының гала концерты узды. Татар моңа ул шундый җылы бер конкурс, шундый җылы бер кешеләр монда. Рәхмәт сиңа, Татар моңа. Чиләбе өлкәсендәге Бәгәрәк Тамак авылы турында шактый китаплар язылган. Алар Татарстанда да, Көньяк Уралда да басылып тора. Бәгәрәк Тамак мәктәбен бик күп танылган шәхесләр тәмамлаган. Алар арасында галимнәр, мәдәният һәм сәнгать әһелләре, табиблар, укытучылар. Мисал өчен профессор һәм төбәкне өйрәнүче Альберт Борханов та бу яклардан. Уралдагы хезмәттәшләребез авыл тарихына һәм анда яшәүче милләттәшләребез турында видеоязмалар әзерләде. Бүген тамашачыларга шуларның берсен тәкъдим итәбез.
Бәгәрәк тамак бистәсе Шиләбедә, Свердловский һәм Курган өлкәләре чигендә урнашкан. Үз эченә 50 000 гектар алган җирлек 13 торак пунктыннан тора. Үзәге Бәгәрәк тамак авылы. Саланың зурлыгын үзәк урамының озынлыгы аша белеп була. Ул 5 чакрымга якын. Берничә ел элек биредә 25 чакрымлык зәңгәр ягулык турбасында төзегәннәр. Җанисәп мәгълүматларына караганда, Бәгәрәк тамак авылында 3000 кеше гомер итә. Шуларның күбесе татарлар. Татар телендә безнең авылның исеме иде Бәгәрәк тамак. Без инде җирлектә 2 елга вагып ята. Сәнәр елгасы да, Бәгәрәк елгасы. Шуның арасында инде безнең авыл урнашкан. 1989 елдан памятник природы итеп объявлителгән инде Заксобранием области. Күбрәк олы халык яши безнең авылда. Дөньяга балалар килүе кимеде, ул тоже проблема инде алдагы көндә. Потому что безнең мәктәп 650 балага, барысы укый анда 180 генә бала. Ул проблемалар тора инде. Быел Бәгәрәк тамак авылы мәктәбенең 100 еллыгын билгеләгәннәр. Шулай ук биредә уку йортының беренче директоры Җамалетдин Камаловның тууына 140 яшь тулуга багышлап Татарстан, Башкортстан һәм Марий Эл республикаларыннан татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр конференциясын уздырганнар. Чарада башлангычлардан алып югары сыйныф укучылары да катнашкан. Үз Бәгәрәк урта мәктәбенә 100 ел зур юбилей. Бер карасан 100 ел гомер тарих өчен күп түгел. Кеше өчен бер гасыр ул әз түгел. Ата-аналар теләге белән Бәгәрәк тамак авылы мәктәбендә татар, башкорт һәм рус телләрен укыталар. Укытучылар әйтүенчә, татар телен биредә туктатмыйча һәр вакыт укытканнар. Укучылар арасында өлкә татар олимпиадалары призерлары, төрле иҗади этномәдәни фестивальләр һәм бәйгеләр җиңүчеләре дә бар. Кыенлыкларсыз да булмый әлбәттә. Проблемалары бар. Өйдә татарча сөйләшмиләр, инәләре, аталары. Шуңа күрә инде татар теле онытылыбрак та килә. Дәрестә балалар белән авыррак, кыенрак. Чисто татар телен үзебез дә бик аңлап бетелмәйбез литературный языкны. Безнең үзебезнең диалект икенчерәк. Шуңа күрә инде проблема менә шундай бар бездә. Рәйсә Хәбирова Бәгәрәк тамак авылы мәктәбенең иң беренче мөгаллимнәреннән санала. Аны бирегә Троицк шәһәреннән билгеләгәннәр. Инде 92 яшын тутырган, шуларның 41-ен мәктәптә хезмәт кылган Рәйсә апага укучылары туганнары кебек якын. 8 елдан алып 65 елга кадәр татарча укыттык. У ягында менә шушы Венера Комиссаровналарны укыткач, шуннан алар шул елдан русча китте. Русчага өйрәтү бик авыр булды. Үзебездә саф татарча гына укып килгән. Шунда авырлыкларны узып, өйрәтеп ибәрдек инде. Дилатта алган вакытлар булды. Өйрәтә алмыйча бик балалар рус телен белмиләр. Бәгәрәк тамак бистәсе ирелеге һәм халкының мул тормышы белән аерылып тора. Чөнки биредә хезмәт сөючән, ачык йөзле, сәләтле кешеләр гомер итә. Алар торган җирләрен яратып, аның иминлеген, матурлыгын, тарихын саклап калырга тырыша. Тарих укытучысы Сәлимова Миңнегөл Мөхәммәдияр кызы берничә дистә шигырен Бәгәрәк тамак авылына багышлап язган. Бүтән Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыелышы булып китте безнең мәктәптә. Анда килгән кунакларның барысы да галимнәр, шагыйрәләр, укучылар, укытучылар барысының да исе китеп, безнең табигатьтә нинди матур, һавагыз саф, аурагыз да яхшы дип, бөтенләй безнең авылны менә мактап киттеләр. Шуңа күрә минем авылга багышланган шигырем бар инде. Туган ягым дип атала. Җир йөзендә гүзәлләрдән гүзәл. Туган ягым минем түбән авыл. Балачактан яшел бишек булып, күңел түренә мәңгегә иңгән ул. Олия Садыкова, Әлфия Габдушева, татарлар Шиләбе өлкәсе. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсының гала-концерты узды. Аның төп максаты татар халык җырларын, татар классик композиторларының әсәрләрен пропагандалау һәм яшьләр арасында популярлаштыру. Татар моңы конкурсы 2008 елда гамәлгә куелды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов карары белән 2019 елда конкурска Илһам Шакиров исеме бирелде. Бу ел ул беренче тапкыр Илһам Шакиров исеме белән узды. Вакыйга урыныннан безнең репортаж. Безнең Татарстан Республикасында гомумән дөнья буйлап йөргән конкурслар байтак. Ә менә Татар моңы яшь башкаручылар телевизион конкурс ул бигрәк тә кадерле.
Бәлки нәкъ менә телевидение белән бәйле булгангадыр. Бәлки нәкъ менә телевидениедә хезмәт итүчеләр белән дә үрелеп баргангадыр. Шәхсән күп кенә тапшырулар ашада без конкурсантларны җыйдык, сәяхәтләр кылдык. Тамашачы хәзер аны экраннардан күзәтә. Ничә ел дәвамында татар моңын алып барасың? Ничә ел? 2008 елдан башланган иде әлеге конкурс безнең бәйге һәм Аллага шөкер, менә 2008 елдан бирле шушы татар моңы белән бергә кулга-кул тотынышып, инде менә соңгы елларда Вилябый Усманов белән, ул бит инде безнең проектның җитәкчесе хәзер һәм шушы концертның режиссеры, аның белән бергәләшеп эшлибез, Аллага шөкер. Концертта узган еллардагы татар моңы конкурсы җиңүчеләре дә чыгыш ясады. Ә бит аларның күбесе нәкъ менә татар моңы конкурсы зур сәхнәгә алып чыкты дисәк, бер дә ялгыш булмас. Телевизион форматта менә зәңгәр экраннарда күрендек, шуның белән безне халык таный башлады һәм без әкрен генә иҗатыбызны шушы конкурс аша халыкка җиткерә башладык. Бүгенге көндә инде сез? Бүгенге көндә инде мин уңышлыгына иттереп Казан шәһәр филармониясендә солист булып эшләп киләм. Эшем җыр белән бәйле, Аллага шөкер. Татар моңы конкурсына бик зур рәхмәтле. Безнең адан әллә зур шоу ясамыйбыз. Бу үзенә күрә бер тыйнаклык, үзе бер матур сәясәт, үзе бер тыйнаклык. Монда килеп чын татар җырларын тыңларга була һәм дә ки татар кызлары ничек киенергә тиеш анда күреп була. Бу гомумән иң тыйнак конкурсларның берсе. Татар моңыбыз бүтән төрки дөньяда ишетелергә, башкарылырга тиеш. Менә без шуны таләп итәбез жюри буларак. Без әле менә тыныч була алабыз, безнең татар моңы әле яшәячәк, татар җыры яшәячәк һәм телебез дә яшәячәк. Видео язмалар, аудио язмалар аша бүтән Рәсәйнең төбәкләреннән булдырылганча барлык язмаларны җыйдык, исен гилләреннән җыйдык, барысын да тыңладык һәм инде менә шушы финал өлешенә килеп җиттек, Аллага шөкер. Инде хәзер ул Илһам Шакиров исемен йөртә һәм 3 елга бер мәртәбә уздырыла. Иң мөһиме, быел да ул 3 елдан соң тагы 7 конкурсантны зур сәхнәгә чыгарды. Татар моңында Күлиятның беренче курсында укыган чакта 2011 елда халык җырлары белән килгән идем. Анда 3нче урын алдым бугай. Бүгенге көндә инде академ вокал номинациясендә беренче урын. Котлыйбыз сине. Рәхмәт ясын, рәхмәт. Бу минем русча әйткәндә жизненная цель. Беренче тапкыр җиңүм. Вообще беренче тапкыр бу татар моңында катнаштым. Әлбәттә бик шат. Бүген инде миннән дә бәхетлерәк кеше юктыр дип уйлыйм. Татар моңа ул шундый җылы бер конкурс, шундый җылы бер кешеләр монда. Рәхмәт сиңа, татар моңа. Илһам Шакиров исемендәге татар моңы халыкара телевизион конкурсының беренче премия лауреатлары: Академ вокал номинациясе Диләрә Тахватуллина, Илгиз Мөхетдинов, инструменталь башкаручы номинациясе Алмаз Ахунов, халык җыры номинациясе Алина Гыйлметдинова, Айнур Исламов, эстрада вокалы номинациясе Гөлназ Муллаәхмәтова, Вилнур Әдилов. Һәм киләчәге озын булса иде бу конкурсның һәм Илһам абыйның исеменә бәйләнгәч инде бу Тукай премиясының да ким булырга тиеш түгел дәрәҗәсе. Мин уңышлар телим, барыбызга да милләтебез моңлы, тырыш халык. Шуңа күрә безнең матур яшәргә хакыбыз бар. Исәнлек телим барыбызга да. Сез сау булыгыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Тапшыруыбызны Габдулла Тукай сүзләре белән төгәллибез. Кичкенәдән үк күңелемә урнашкан җырулар сөймәкемнән миндә туган телебезне сөю тугды. Әгәр миңа җырулар ярдәм итмәсә, мин соң туган телебезне сөймәк кеби бер олуг нигъмәткә малик була алыр идеммени. Яшәсен халык әдәбияты, яшәсен туган тел. Тапшыруыбыз тәмам, сау булыгыз.